Жамағат, бүгінгісі күнні мен енді сізге жеткірге тілеген тема ол бір яқтан алып қарағанда бик ғади һәм бұл теманы енді бір қардаш миңа хазірет шушы теманы жұмғада қозғатырға керек еді, шушы теманы жұмғада ашықларға керек еді дегеш, мен аны башта өзімді ойлаған ем, мұны нишләп ашықлап тұрасы енді, бұл бит күн күбік ашық тема, бұл бит енді билгелі тема деп. Ләкин жамағат ойланып тұрдым да, һәм хәтта біздің мәшітке жүрушілер арасында да бұл проблеманың болуын көргеш, мен ойладым мұңа қағылып кетергедір деп. Бұл да болса енді хәмір қоллану һәм аның ислам динінде харамлығы. Чөнки жамағат қызғанышқа қаршы біз әлбәттә хәмірнің харам икәнен барыбыз да біле. Хәтта мәчеткә йөрмәүчеләр дә күбесе белә. Шәригатьтә хәмернең харам икәнлеген белмәгән кеше ул булса да бик аздыр. Хәтта мәчеткә йөрмәгәннәр дә үзләре мөселман дип санамаучылар да, хәтта үзләрен мөселман дип санап мәчеткә йөрмәүчеләр дә бөтенесе дә моны белә. Ләкин мин бу темага кагылып китергә булдым, чөнки кызганычка каршы, мәсәлән, шәхсән мин үзем беләм берничә кардәшне, инде һәм ул кардәшләр теге ни кырыенда теге пивнушкаларда очрап йөри торган андагы даими шәхесләр түгел, ул безнең сезнең белән арабызда бер сафка барып намаз укучылар, кызганычка каршы. Һәм бу теманы ачыкларга кирәклеген миңа инде бер кардәш тә әйтеп китте. Мисал өчен, менә күптән түгел дип инде бер ай бәлки элек бер кардәш үзе миңа килеп әйтте, хәзрәт ди, менә шулай булды инде ди. Хәзер мин ди үземә максат куйдым ди, теге 40 көн буе 5 вакыт намазга йөрүче кешенең калыбын Аллаһ Тәгалә нифактан чистарта икәнен белеп, бу кардәш инде хәтта теге эшеннән административный алып бөтен ниен тормыш максатын көйләгән, шушы нифактан калыбын чистартырга һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әлбәттә барыбызның да гөнаһларын инде ярлыкасын, гафу итсен һәм инде барыбызның да тәүбәләрен кабул итсен. Ләкин әгәр дә җәмәгать бу инде намаз әһелләре арасында мондый күренеш бар икән, без сезнең белән ничек урамга чыгып инде башка кешеләрне өндәргә мөмкин, мәчеткә бу хәмер куллануын ташла инде, мәчеткә йөр инде дип. Чөнки җәмәгать менә теге әйтәләр бит, бер сыер бөтен көтүлекне пешерата дип. Бәлки андый кешеләр бит инде алар санаулы гына, бәлки алар 1000гә бер генә очрыйдыр намаз әһелләре арасыннан. Ләкин кемгәдер дәгъват кылганда, аны ислам диненә өндәгәндә, бу кеше кемне без өндибез, ул үзен аклау йөзеннән инде әлбәттә төртеп күрсәтә 99% булган мөселманнарга түгел, ә менә шушы 1000нән 1 булган кешегә әлбәттә без аңлатабыз, айрым алган мөселманның гамәленә карап бөтен ислам дине турында фикер йөртергә кирәк түгел дибез. Ләкин җәмәгать беренчедән дәгъват йөзеннән инде бу нәрсәләрдән аерылу кирәк һәм икенчедән инде алар барысы да, әгәр дә без аны мөселман кардәшебез дип әйтәбез икән һәм үзебез җәннәткә керергә телибез икән һәм без үзебезнең мөселман кардәшебезне дәген бу харам нәрсәләрдән арынуын һәм безнең белән җәннәттә булуын теләргә тиеш. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Аъузу биллаһи минеш шайтанир раҗим ва минан наси ман яъбудуллаһа ала харфин فإن أصابهم خير فاطمئن به وإن أصابته فتنة فانقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو خسران المبين."
Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтте: "Кешеләр арасында шундыйлар бардыр ки", диде, "Алар Аллаһка гыйбадәт кылганда кылыч өстендәге кебек. Әгәр аларга хәерлелек килсә, алар шуның белән тынычлана, әгәр дә аларга сынау килсә, алар йөзләрен шушы сынауга карата боралар, һәм шуның белән дөньяда да, ахирәттә дә хәсрәттә булырлар. Һәм бу ачык хәсрәттер", диде. Менә бу аятның җәмәгать мин инде игътибарыгызны җәлеп итәсем килә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән-и Кәримдә мөрәҗәгать итеп әйтә төрле категория кешегә: "Я әйюһәлләзина аману", я сез иман китерүчеләр дип; "Я әйюһәл кафирун", я сез иман китермәүчеләр дип. Ләкин монда килә нәрсә: "Ва минән наси", һәм кешеләр арасыннан ди. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу категория кешеләрне аерым мөселманнар дип тә атамый хәтта. Ләкин шуннан соң нәрсә: "Мәйягъбудуллаһа", кем Аллаһка гыйбадәт кыла ди. Кем Аллаһка гыйбадәт кыла ди. Һәм аларның гыйбадәт кылуларын чагыштыра кылыч өстендә басып тору белән. Ни өчен? Чөнки әгәр дә аларга хәерлелек ирешсә ди, алар тынычланалар ди. Ләкин аларга фитнә килсә, сынау килсә, алар инде нәрсә ди? Шушы сынауга карата йөзләре белән борылалар ди. Сынауга карата йөзләре белән борылалар ди. Ягъни сынаудан алар шушы сынау килгәч, шушы сынаудан ераклашмыйлар. Инде нәрсә йөзләре белән борылалар ди, һәм инде бу ди, алар ди шушының белән дөньяда да һәм ахирәттә дә хәсрәттәдер ди. Һәм хәсрәттәдер дигәннән соң Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кабатлау бу ачык хәсрәт дип әйтә. Ягъни хәсрәт сүзен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аятта 2 тапкыр куллана. Бу инде тәүкид булып килә, ягъни нәрсәнедер ассызыклау. Һәм менә шушы аятта җәмәгать килә. Бу әлбәттә турыдан-туры кагылган тема хәмергә генә кулланылмый. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла торып та ниндидер фитнә иреште икән, ниндидер сынау килде икән, инде бу сынауны түзә алмаган, бу сынауны уза алмаган мөселман кардәшләр турында сүз бар. Һәм әйткәнемчә, бу хәмергә карата гына түгел, башка очракка да кулланырга мөмкин. Сынаулар алар безнең әйләнә тирәбездә һәр даим. Һәм дөнья безне сынамыйча тормый, шайтан тик тормый, ул сыный безне. Ләкин бу сынауларны узу, югалтуларсыз узу дип әйтим инде. Ул мөселманның төп вазифасы. Чөнки җәмәгать һәрбер сынау сайын мөселман бирелә башласа, аның инде динилегеннән бер нәрсә дә калмый. Һәм инде шушы тарырак алган тема, ягъни хәмер темасына килгәндә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтте: "Ясъалунака ганил хамри вал майсири кул фихима исму кабиру ва манафигу лин-наси ва исмуха акбару мин наф'ихима". Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга мөрәҗәгать итеп әйтте: "Алар синнән отышлы уеннар һәм хәмер хакында сорарлар" ди. Әйт, аларда зур гынах бар һәм кешеләр өчен берникадәр генә файда бардыр, ләкин гынахы файдасына караганда күбрәк, диде. Һәм ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән-и Кәримдә башта инде катгый рәвештә инде бу аятта килә, әлбәттә, мейсир ул отышлы уенның бер төре, ләкин шушыңа кыяс кылып инде галимнәр әйттеләр, отышлы уеннар тулысынча ислам динендә харам. Һәм инде икенче пункт булып килә, ул хәмернең харамлыгы. Һәм инде шушы ике нәрсәне харам дигәннән соң Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Менә кызык бит, берникадәр генә кешеләр өчен файда бардыр ди, ләкин гынахы файдасына караганда күбрәк. Менә монда җәмәгать бу аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хәмернең, без хәмер темасын алабыз инде, отышлы уеннар, ансы үзенә бер проблема, аңа тагын бер җомга вагазын багышларга була шулай бит. Хәмер темасын алганда Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Кешеләргә берникадәр ди, аның ди файдасы бардыр ди, ләкин гынахы күбрәк ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә савап белән гынахны чагыштырмый. Нәрсәне чагыштыра? Файда белән гынахны чагыштыра.
Ни өчен? Чөнки җәмәгать бу шәригатьнең теге фикъ кагыйдәсендәге, аслый кагыйдәсендәге булган нәрсәләр шәригатьтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тыйган бар нәрсәдә кешегә зарарлы, һәм тыймаган нәрсәләрдә кешегә зарар юк. Әлбәттә, бер нәрсәдә асылда 100% файда һәм бер нәрсәдә асылда 100% зыян була алмый. Һәрбер нәрсәнең, мәсәлән, хәләл ит ашасаң, итнең дә никадәр күпмедер дәрәҗәдә зыяны организмга бар, ләкин файдасы күбрәк. Шуңа күрә ул хәләл кылынган. Хәмерне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә, ул бит аны 100% зыян дими, бер никадәр генә файдасы бардыр ди. Ләкин гунахы күбрәк ди, ягъни инде аның хәрам кылуының сәбәбе зыяны кешеләргә күбрәк булу. Һәм инде җәмәгать мин менә шушы зыянына тукталып китәсем килә. Монда инде сезгә бәлки фәнни мәгълүматлар күбрәк булып тоелыр, ләкин мин кашандыр бу теманы минем үземнең әйтергә кирәк, зоотехниклыкка укыгач белемем, биология фәнен яхшы белгәч, бу миңа таныш нәрсәләр, ләкин инде сезгә дә аңлаешлы булыр дип уйлыйм. Бу инде хәмернең берникадәр файдасы булуына, ләкин зыяны күбрәк булуына кагыла. Чөнки кызганычка каршы безнең җәмгыятьтә хәмер күп кешеләрнең тормышында яки бу дәрәҗәдә үтеп кергән. Менә без шундый җәмгыятьтә яшибез. Шулай бит Рәсәйдә инде. Һәм мин әйтмим инде мондагы залда утыручыларга дип, гомумән бөтен җәмгыятьне, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бит җәмгыятьне бер көймә дигән, шулай бит. Көймәнең өстендә изгеләр булса, тегендә трюм өлешендә бит гөнаһлар дигән. Көймә бит бер. Һәм менә әле җырак сөйлисе юк, менә җул аркылы гына чыгыйк, анда кафе, анда сыра саталар. Менә бу хәзер жаңа ачылган торговый центрда, анда инде сыра саталар. Мәсәлән, җырак йөрисе юк. Без никадәр күзебезне җумып, безнең бу җәмгыятьтә юк дип йөрсәк тә, ул бар кызганычка каршы. Һәм инде кемдер аны бәйрәмдә генә куллана, кемдер инде бүтәннәй хәмерсез үзенең тормышын күз алдына китерә алмаучылар да бар. Менә ничек инде ди. Бер миңа берәү әйтә, классташлар җыелышына җыелыштык та инде. Хәзер, тегендә мин әйтәм, былай хәмер кулланасыз икән, бүтән килмим әйтәм монда җыелышка. Менә син соңда ничек расслабляться итәсең ди. Мин әйтәм, расслабляться итер өчен напрягаться итәргә кирәк түгел. Мөселманның расслаблениесе нәрсә бит инде? Ул намаз, шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Билалгә нәрсә дигән? Истарихна, азан әйт дигән мәгънәдә, азан әйт дигән мәгънәдә сүзне әйтә, безне ял иттер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Билалгә азан әйт дип әйтә, ләкин ул азан әйт дигән сүзне кулланмый, безне ял иттер дигән сүзне куллана. Ни өчен? Чөнки намаз ул җәмәгать кеше бу дөньядан ял итеп тора. Без бит Аллаһ әкбәр дип бөтен дөньяны куеп торабыз кырыйга, шулай бит. Намаз укыган вакытта. Һәм дөньядан ял итеп торабыз. Әле Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Әлә бизикриллаһи татмаиннул кулуб. Калыплар ди, фақат Аллаһны зикр итү белән генә тынычлана ди. Калып бит ул шундый, ул вакуумны түзми, әгәр дә кеше инде Аллаһ Тәгаләне зикр итү белән калыбын тынычландырмый икән, вакуум нәрсәндер үзенә сорый, таләп итә, шулай бит. Һәм инде уларны хәмер белән тутыра. Менә безнең җәмгыятьтә кызганычка каршы шулай, хәмер белән тутыра, һәм ул уйлый, калыбын шушы калыбындагы вакуумны тутырырмын дип, ләкин менә тукталып китәсем килә, нәтиҗәдә нәрсә килеп чыгасың. Безнең җәмгыятьтә кайберәүләрнең хәтта хәмер файдалы диючеләр бар, ләкин Аллаһ берникадәр файдасы бар, ләкин гунахы күбрәк диде. Чыннан да хәмер кешенең кан тамырларын киңәйтә. Хәмер куллангач кеше исерү, рәхәтлек хисе китерә бит инде. Аның организмында эндорфин дигән матдә бүленеп чыга. Эндорфин аны инде гормон счастья диләр, ягъни кеше шушы гормон бүленеп чыккач, ул рәхәтлек хисе сизә. Һәм ләкин
Бусы теге Алла Субханаху ва Тәгалә әйткән берникадәр файдасы бар дигән. Әйме? Хәзер башка тәэсирләрен алып карыйк. Шушы эндорфин организмга күп күләмдә бүленеп чыгуына кеше күнегә. Кеше күнегә һәм шушы хисне тагын татып карыйсы килә. Рәхәт бит, шулай бит. Һәм нәтиҗәдә ул тагын хәмер кулланасы килә. Бусы безнең җәмгыятьтә алкоголизм дигән шир барлыкка килә. Ягъни кеше алкогольне инде һәр даим гел кулланып торырга тиеш. Тели башлый. Һәм нәтиҗәдә кеше инде шушы хәмерне күбрәк куллана башлап, нәрсә тотынасың? Беренчедән, җәмәгать исереклек хисе каян барлыкка килә? Безнең канда бар канның күзәнәкләре. Менә һәрбер тәннең күзәнәкләре, канның үзенең күзәнәкләре бар. Алар эритроцит дип атала. Һәм шушы эритроцитларда гемоглобин дигән матдә бар. Һәм бу матдә нәрсә өчен җаваплы? Ул үпкәдәге кислородны башка күзәнәкләргә җиткерә. Ягъни үпкәдәге кислород белән реакциягә керә дә, күзәнәккә җиткерә дә, күзәнәккә бирә дә, тагын китә инде икенче порция артыннан. Кеше хәмер куллангач, спиртның инде теге бавырда таркалган продуктлары, ул турыдан-туры спирт рәвешендә сеңми бит канга. Ул бавырны тарката, үзенә нагрузка алып. Ләкин шушы продуктлар, алар гемоглобин белән шундый көчле реакциягә керәләр. Ул үпкәгә баргач кислородны да алмый. Чөнки реакциягә кергән, ул занят. Әйме? Ул теге әйтерсеңле төялгән грузовик бит инде барып товарны алып кибеткә җиткергә тиеш. Бу төялгән килеш тегендә монда йөри һәм бушата алмый ул аны. Чөнки реакция бик көчле. Күзәнәккә килә, кислород бирергә, юк кислород, чөнки теге матдә белән нигә кергән? Реакциягә. Һәм организмга кислород җитми. Ярар, бавырга җитми анда, башка җиргә җитми, бит ул баш миенә дә җитми кислород. Кислородный голодание барлыкка килә. Нәтиҗәдә кеше нәрсә? Исерү хисе сизә башлый. Менә исерүнең механизмы аның шул. Баш миенә кислород җитмәү. Ярар, хәзер бит моннан соң нәрсә буласың? Беренчедән, баш миенең күзәнәкләре кислород җитмәүдән үләләр. Үлә. Ни өчен кеше хәмернең тәэсире беткәч, теге хәмернең бит аның анестезия бирә ул, теге кеше авыртуны сизми. Хәмернең тәэсире бетте, баш авырта башлый. Ул фактически хәмер булган вакытта да авырта, ләкин кеше аны сизми. Анестезия, наркоз. Икенчедән, бу эритроцитлар үләләр. Һәм канда барлыкка килә, бу эритроцитлар бер-берсенә ябышып, барлыкка килә тромблар. Һәм кеше азакы чиктә похмельный синдром кичерә. Теге татар телендә инде махмыр диләр, әйме? Махмыр сүзе ул гарәп теленнән килеп чыккан, мәхмур сүзеннән, ягъни хәмернең тәэсиренә дучар ителгән кеше. Шуннан килеп чыккан ул теге махмыр дигән сүз. Һәм кеше шушы хисне сизрә, һәм менә похмельный синдромга мин тагын тукталып китәсем килә, чөнки шушы мин үзем теге бер Кампалянда яшәгәндә, квартира снимать иткәндә, шунда яшәүче бер абзый, ул братна эшли иде, акча эшләп кайта да, братна инде әйбәтләп кенә, ул теге татар милләтендә түгел, мусульман түгел, эшә инде. Хәзер берсендә күрәм бит инде, похмельдән тегенең хәле начар, берсендә сорадым мин моннан. Кызык бит инде, ничек микән ул менә теге похмельный состояние. Мин аннан сорадым, әйтәм, ничегрәк ул менә теге состояние похмельный. Ул әйтә, менә ди шундый хис ди күңелдә, әйтерсеңлә кичә мин ди бик начар эш эшләгәнмен ди, үзем белән бер начарлык та эшләмәгәнмен ди.
Һәм ул чыннан да җәмәгать, менә мин бу нигә темага әзерләнгәндә, теге похмельный синдром вакытында кеше тәндә авырлык, хәлсезлек, бернинди дә теләк юклыгы, бернинди теләк тә юк. Төшенкелек, кәеф төшүе, депрессия кичерә, хәтта үз-үзенә кул кую теләге дә барлыкка килергә мөмкин. Булар барысы дагы похмельный синдром вакытында кешенең рухи халәте. Ягъни кичәге рәхәтлек өчен ул инде икенче көнне түли шушы читенлек белән. Хәзер бит ул белә, тагын хәмер куллансам, мин тагын кичәге хәрәткә әйләнеп кайтам. Кичәге көнне сагынып йөрисеңме диләр бит әйме. Ул кичәге көнне сагына, һәм шушы халәткә кире әйләнеп кайтыр өчен нәрсә тагын хәмер куллана. Котылам дип бит инде ул кичәгедән, әйме. Һәм китте, бит инде тәэсир вакытлыча, ул бит барыбер күпмедер сәгатьтән соң айный. Һәм тагын хәрәткә әйләнеп кайта. Һәм бу инде процесс дәвам итә, һәм бара-бара килеп җитә шундый нәтиҗәгәдер, хәтта кешенең инде шушы бит һәрбер кулланылган доза организмга үзенең начар тәэсирен калдырып китә. Һәм менә бу суммарны җыела дагын инде кешенең башланган нәрсә безнең халыкта инде ул. Гади халыкта ул белая горячка дип атала, фәнни тел белән әйткәндә инде алкогольный психоз. Ягъни алкогольный психоз вакытында кеше галлюцинациялар күрә башлый. Булмаган нәрсә күзенә күренә башлый. Шулай ук берәү теге әбигә эшкәртергә бардым ди, берәү сөйли инде. Теге шабаш эшләгән дә, акча эшләгән дә инде, ай буе өеннән чыкмыйча аяк терәп эшкән. Бер көнне ди, иртә белән ди, уянып ди, караватыма утырсам ди, шәһәр квартираның уртасында ап-ак төстәге ат басып тора ди. Всё, моның портал ачылган, теге параллельный мирга. Всё. Ну, нәрсә эшләсен инде? Безнең шулай бит. Жүгергән әбигә, эшкәртергә. Аның ай буе эшүе гаепле түгел. Монда нәрсә эшкәртергә кирәк, укытырга кирәк. Мәчеткә, шулай бит, килеп терәлгәч мәчеткә жүгерә бит инде мискин, кая барсын. Әбигә, бабайга, хәзрәткә укыт, эшкөр, битте, харап, ак атны куып чыгар квартирадан. Бу инде җәмәгать шушы алкогольный психоз дип атала фәнни телдә, безнең халык телендә инде белая горячка дип атала. Һәм җәмәгать менә шушы ачышлар нәтиҗәсендә бу бит фәнгә билгеле, менә кызганычка каршы безнең халыкка хәбәр итмиләр, ләкин фәнгә билгеле фактлар бит монда. Мин бит моны теге үзем лабораториядә тикшерүләр үзгәреп итмәдем. Мин бит ниндидер теге фәнни мәгълүматларга нигезләнеп, мәсәлән 1961 елны Америка галимнәре кешенең кан тамырын зондировать итәләр. Ягъни кешенең кан тамырында нинди процесслар бара микән, шуны тикшерәләр. Һәм шушы тикшергән вакытта бер кешенең кан тамырында күрәләр шушы тромплар йөри. Булар уйлар, бу кешегә нәрсә булды микән, бу чирләде микән әллә? Моны тикшерә башлыйлар. Һәм беләләр, бу оказывается теге обеденный перерыв вакытында сыра эчкән, пиво кулланган. Булар һәр тикшергә булалар. Башкалар тикшерүчеләрнең башкаларына дагы сыра эчерсәң шулай булыр микән? Эчертеп карыйлар. Карыйлар, буларның дагы нәкъ шулай. Тромплар йөри кан тамырында. Һәм шуннан соң бу галимнәр ачыш ясадык дип, теге Нобелевский премияны алабыз хәзер дип торсалар, оказывается, аларга кадәр 300 ел элек фән, аларга инде 1961 елдан алып санасак, 300 ел элек үк инде фән нине, спиртны, алкогольны ниләр теге агулар инде теге токсикоз, токсиннар составына кертеп куйган. 300 ел элек инде алкоголь ул токсиннар составына, ягъни организмга ул агу икәнлеге фәнгә инде күптән билгеле. Һәм җәмәгать ул бит кеше шушы хәмер тәэсире астында үзенең акылын жую,
Ул бит безнең кызганычка каршы җәмгыятькә тәэсир итә. Без әлбәттә бу процесска битараф булып кала алабыз. Ләкин бит безнең җәмгыятьтә менә бу хәмер әле бер көнне минем үземнең хатын шалтырата, мине ди остановкада торам ди, килеп алды. Ну, жара килдем, нәрсә булды? Менә ди остановкада ди теге яшьләр, бер көтү яшьләр, бөтенесе исерек, һәрбер кешегә бәйләнәләр. Ә бит безнең җәмгыятьтә җәмәгать күпме җинаятләр ул шушы хәмер сәбәпле. Хәтта бер теге нидә янгыннар килеп чыгу, Ни өчен яңа елдан соң менә күпме яңалыклар күрдек, йортлары белән җандылар, семьялары белән җандылар. Ни өчен? Чөнки исерек. Ул бит янгын ни түгел ни. Ул бит инде бөтенләй бу дөньядан аерылган ул. Теге без сезнең белән бит ахираткә юнәлешендә теге Аллаһка аерылып торабыз нидән? Ләкин акыл аек булып кала. Ә монда бит акыл аек түгел. Ул бит процессны адекват рәвештә кабул итми. Теге бер фәлсәфәче әйткән бит, пьянство это добровольное сумасшествие дип. Ягъни кеше үз теләге белән жүләрләнә. Чөнки мәсәлән гомерендә, әйтик мәсәлән мин Сириядә укыганда, теге 2 ел эчендә анда бер исерек кешене дә күрмәдем. Һәм анда бар кешеләр, менә бала чактан туып үскән, ул үз гомерендә бер исерек кешене дә күрмәгән. Менә шундый кешеләр бар. Ул үзе кулланмаган гына түгел, ул хәтта башка кешеләрнең исерек булганын бер гомерендә бер кашан да күрмәгән. Һәм менә шундый кешегә без исерекне күрсәтсәк, ул нәрсә дип уйлар? Һәм аңа әйтмәсәк бу исерек дип. Ул нәрсә дип уйлаячак? Бу мәҗнүндер, акылдан язгандыр, теге студенческий 33-дан качкандыр бу дип уйлаячак. Шулай бит инде. Чөнки аның бит үз-үзенең тотышы исерекнең бит инде жүләрдән бер нәрсә белән аерылмый. Шуңа күрә бит бу философ нәрсә ди? Пьянство добровольное сумасшествие. Әле тегесе бит ярар, теге мәҗнүннең шире аның нинди физиология, психологик сәбәп булырга мөмкин, ягъни үз аркасында түгел. Ә ул бит үз теләге белән жүләрләнә. Кеше үз теләге белән жүләрләнә. Әле туйларда, мәҗлесләрдә кутлап, бер-берсен тәбрикләп, шулай бит, куллана шушы агуны һәм инде шушы агу ул айрым алган шәхесләргә генә түгел, җәмәгать кызганычка каршы инде безнең җәмгыятькә тәэсир итә һәм тәэсире елдан-ел начарлана бара. Чөнки мәсәлән, әйтик, шул ук СССР вакытындагы шур белән чагыштырсак, менә СССР вакытында күпме хәмер кулланган. Һәм хәзер кулланыла. 90-нчы елларны СССР вакыты белән чагыштырганда 6 тапкыр арткан. 90-нчы елларны. Хәзер берникадәр кимү бар, ләкин барыбер әле СССР вакыты белән чагыштырганда, ул вакытта да эчәләр иде, ләкин күрәмсең инде күләме алай ук күп булмаган. Хәзер Россия 2нче урында тора эшкишелек буенча. Шуннан соң барыгызны сорау тугандыр, минекедә ул сорау туды, 1нче урында кем икән дип. Молдавия икән. Алар да Россиядән җирак китмәгән, шулай бит. Һәм инде әле бит әйтәләр, имеш, теге урысның националь культурасына кергән юк җәмәгать. Бер халыкның да националь культурасында хәмер куллану ул юк. Ул кайсы гына халыкны булмасын, бөтенсендә деградациягә китерә. Тулы бер халыклар юкка чыгучылар бар, шушы хәмер куллану сәбәпле. Америка индеецлары булсын, шушы чукчалар булсын, аларның бит юкка чыгуының төп сәбәбе ул шушы хәмер куллану. Һәм җәмәгать инде бүгенгесе көнне шушы хәмер куллану иң зур тәэсир ул әлбәттә гаиләгә. Чөнки ул инде статистика әйтә, мәсәлән, җәмгыятьтәге алкоголизм белән ширләүчеләрнең 70% хәмерне беренче тапкыр кулланып карый үзенең гаиләсендә. Аңа иң беренче
әти әнисе турыдан-туры үзенә салып бирмәсәләр дә, турыдан-туры. Ләкин бит әти әни үткәрә, ниндидер, яңа ел үткәрә, туган көн үткәрә, шулай бит. Балага салып бирми, бала бит аны күрә, ул бит аңа үрнәк күрсәтә. Һәм кызганычка каршы, менә бу үрнәк, ул инде азакы шиктә бу балаларга файдага булып бетми, чөнки ул бит менә җәмәгать нине Капица бул галим булган бит инде теге академик. Ул әйтә, кешеләрне ике юл белән кул итәргә була. Кешене ике юл белән кул итәргә була. Берсе теге физический куллык, ягъни кешене богаулап куйдылар, әйме? Һәм кешене богаулап куйсаң, аның тәне кул, җан бит куллыкны теләми. Бар икенче төрле куллык. Һәм менә бу кешене икенче төрле кул итүнең бар инструментлары. Ничек кешене менә бернинди богаусыз кул итәргә була? Һәм шушы кул итүнең бер усулы ул хәмер. Чөнки кешене теге нине хайванны өйрәтәләр бит, нитеп, теге дрессировать итәләр бит, шулай бит. Шуның кебек кешене хәмер белән дрессировать итәләр. Һәм бу кешене кулга әйләндерәләр, һәм бу кеше, ягъни җәмгыятькә зыян китерүнең бер усулы. Әйтик, мәсәлән, безнең илдә сәрхүшләр күбрәк булган саен, бу илнең әлбәттә гаиләләр таркалгач, анда теге демография проблемасы туаймы, бу балада семьяда туса да, ул үзе сәрхүш була, я бу гаилә таркала, я ул бит мәсәлән детский домга менә балалар йортына барып карагыз, анда бит чыннан да әтисе, әнисе булмаган балалар булса да бик аз, анда бит 90% әтисе дә, әнисе дә бар, ләкин теге я лишен родительских прав, я ул төрмәдә утыра, я ул сәрхүш, я наркоман, я нәрсә. Аннарысын җәмәгать безнең бит илне сакларга, шикне сакларга бит сау сәламәт ир җегетләр кирәк. Анда бит сәрхүшнең кулына мылтык тоттырып бастырып куеп булмый. Шулык мәсәлән безнең химияда эшләүчеләр дә, анда да бит сау сәламәт кешеләр кирәк. Анда бит алкоголикны эшкә алмыйлар. Әгәр дә наркологический диспансерда учетта торасы икән, анда эшкә алмыйлар. Чөнки андагы булган катлаулы технологик процессны аны сәрхүшнең кулына ышандырып булмый. Аңа ышанычлы кеше кирәк. Һәм шуңа күрә җәмәгать әлбәттә бу ил белән көрәшүнең бер коралы, бер инструменты, һәм ул инде безнең илгә карата да кулланыла. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бит нәрсә ди, сезгә ди, аларның, ягъни шайтанның хәйләсе тәэсир итмәс ди, әгәр дә сез тәкъва булсагыз ди. Тәкъвалык ул инде менә шушы вагазның башында китерелгән аят, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кайбер Аллаһка гыйбадат кылучылар ди, кылыч кылы өстендә кебек ди. Тегендә дә монда да тайпаларга гына тора, әйме? Инде тәкъва кеше ул кылыч өстендә генә түгел, ул инде катгый үзенең динендә тора, һәм ниндидер фитнә ирсә дә аңа бирелми, һәм инде Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә инде насыйплардан әйләсен иде, динебезне ничек тиеш шулай тотырга, һәм булсын ул хәмер, һәм булсын инде башка харам нәрсәләр, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән булардан барысыннан да инде безне сакласын. Инде моңа кадәр кылган гынахларыбызны гафу итсен, һәм инде Аллаһ ризалыгына ирешергә насыйплардан әйләсен. Амин.